Кешеләрне танып багу, сөя белү, гүя канун. Бу канунга сыйышырга нинди акыл кирәк микән? Кемнең кем икәнен ничек аңларга? Тирә-юнебездәге кешеләрне ничек танып белергә? Бәлкем белергә дә кирәк түгелдер. Хәер, әйдәгез бүген әнә шул хакта сүз куертык. Хәзер кунакны үзебезнең студияга чакыр мизгелләр килеп җитте. Хөрмәтле телевизор караучыларыгыз, каршы алыгыз, сезнең алдыгызда Вазих Фатихов. Хәерле кич, исәнмесез, Вазих әфәнде? Исәнмесез. Үзебезнең шушы фәлсәфи бакчабызда сезнең гомерегезнең юллары хакында ачыктан-ачык сөйләшик дип без сезне студияга чакырдык. Менә шушы сорауны сезгә дә бирәсем килә. Тирә-юнебездә кем белән яшибез без? Кемнәр белән аралашабыз? Аларны белү кирәк микән безгә? Ничек уйлыйсыз? Сүздә юк. Үзенең иң беренче шуннан башларга кирәктер дә инде ул. Чөнки яшәү үзе үк нәкъ тирә-юнедәгеләр белән кем белән аралашасың, кем белән яшисең, шуннан тасвирлана да инде ул. Шуңа күрә бу бик кыйммәтле әйбердер дип уйлыйм. Безнең әңгәмәбез бик тә кызыклы булырга ошаган. Рәхим итеп без үз урыннарыбызны алыйк та шушы тормыш фәлсәфәсе хакында рәхәтләнеп ачыктан-ачык сөйләшик әле. Гомумән кешенең кем икәнен беләсең килсә, аның төпкеленә төшәсең килсә, әлбәттә аның туган якларын, нинди җирләрдә үскәнен беләсе килә. Үзегезнең менә шушы бала чагыгыз хакында, туган якларыгызда рәхәтләнеп, йөгереп уйнаган чакларыгызны искә төшереп, һәм инде әниле, туганлы менә шушындый нигезебезгә кайтып килик әле. Әйдәгез сөйләшик әле. Бик рәхәтләнеп, ул һәркемгә дә үзенең нигезе, туган ягы бик кадерле инде ул. Әмма ләкин мин үземнең туган якны, үзебезнең төбәкне алыштыргысыз төбәк дип атар идем. Чөнки аның табигате тиңсез. Аның шишмәләр дисәң шишмәләре, сулар дисәң сулары, болыннар дисәң болыннары, кырлары. Бездә байлыкның, табигатның байлыгы иксез, чиксез. Менә шул бай табигатлы районның Югары Тегермәнлек авылында мин дөньяга килгәнмен. Һәм менә бүгенге көнемә кадәр мин бәхетле, шушы нигездә, шушы төбәктән чыккан кеше, шунда бүген дә яши, эшли, иҗат итә, көн күрә һәм ул канәгать. Моннан да артык бәхет юктыр да. Инде тормышка килгәндә мин әйтеп иткәнемчә Тегермәнлек авылында туганмын, әмма ләкин тормышның, язмышның каттаулы чаклары да күп булган. Чөнки моны беренче чиратта инде мин кайтарасым килә шуңа. Монда әни белән, әби белән әдерәк ятимрәк үсүдә, бераз тормышның кырыслыгы да, ул бит инде бала чакта бигрәк тә ачык сизелә, ачык күренә. Бу әйберләрдә, язмышта, тормышта көчләнергә бәлки мине мәҗбүр иткәндер. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, ятимлекне күрсәм дә, әни белән, әби белән үссәм дә, мин көчсез үстем дип санамыйм үземне. Мин үсә-үсә көчәя генә бардым. Үземә минем өчен әнием дә, әбием дә, әти дә булдылар, абый да булдылар, сердәш тә булдылар, киңәшче дә булдылар. Бу яктан мин үземне бер дә ким санамыйм. Тормыш ул үзе менә кешене чыбыркылый торгандыр. Әнә шул чыбыркыланган язмышлы кешеләр тормышка тагын да чытыртабрак ябыша ахрысы, шулай бит. Мин үземнең күзәтүләрдән дә шулай карап барам. Менә хәзер мин үземнең язмышта шундыйрак бит инде һәм күбрәк игътибар бирергә тырышам шундый балаларга, шундый семьяларга, мәсәлән, укырга кергәндә дә ярдәм итәсе, нинди генә мәсьәлә булмасын, минем аларга ярдәм итәсем килә. Һәм аларны сынап карыйсың да, аларның көчлелегенә гаҗәпсенәсең. Алар сынмыйлар, сыгынмыйлар, алар җыгылып та калмыйлар, алар көрәшә беләләр. Менә шу авырлык белән дә, шундый кыенлыклар белән дә һәм кыенлыкларны җиңә белә торган ниндидер бер көчле рухта үсәләр алар. Киләчәктә менә кем булырга, ничек яшәргә дигән алдыгызга планнар куйганда, балачак хыялларыгыз хакында да сөйләшмәсәк дөрес булмас бүген. Чыннан да менә бер язмыш дигән әйбер дә бар. Мин үз гомеремдә авыл баласына һәр вакытта да авыл якын бит инде ул. Аннан соң әтисез дә бәлки үскәнгәдер, әни мине теге күрде, агроном, менә ничектер белгечлек буенча авылда калып, авылда эшли торган кеше итеп күреп. Шундый максатта куйган идем, мин агроном булып барырга тиешле һәм агроном булып чыгарга тиешле. Шундый авыл хуҗалыгы институтына барырга тиешле кеше идем. Әмма сәгате килеп җиткәч кенә бөтен документларны әзерләгән моментта минем якташым, күршем дә инде ул, аны күпләр белә дә монда, Рахман Шафигуллин кайтып төште дә, һәр вакытта да нинди генә төбәктә булмасын, нинди генә җирдә яшәмәсен, якташ кеше, авылдаш кеше иң беренче район гаисенә күз сала. Һәм шул вакытта аның әтинәләре җыеп куйган булган бер
түргәк авыл фуклары район газетесен инде шунда караганда минем күз төшкән минем язмаларга. Мені шақырып алды да ул, һәм мені шақырып алды да, айт, Вазыйх ди, сен туктап тора, уйла бер яңадан ди. Сен журналистикага барырга тиешле кеше икәнен белдем мин сиңа. Сен документларың ал да башта шунда барып кара әле. Синең иҗатың, каләмең бар диде. Мин шул сүзен тыңлап, агроном булырга тиешле кеше документларны университетка алып киттем. Һәм бәхетем булгандыр, язмышым булгандыр, шулай укырга кирдем дә 10нчы классны битердем. Туган якка юллама белән эләктегезме? Ничек булды бу хәл? Менә үзегезнең туган якларда калуыгыз хакында, яисә инде урау юллары аша үтәргә туры килдеме? Юк, мин икеләнмәдем дә. Мине иң беренче билгеләгәннәр иде Азнакай районына. Азнакай районына һәм хәтта турак белән тәэмин итәргә дә вәгъдә кылганнар иде. Кайтырга гына кирәк иде миңа. Әмма ләкин мин күз алдына китердем иң беренче әби белән әнине. Һәм кафедрага кирип үземнең үтенечем белән шунда балык бистәсенә җибәрмәсләр микән. Бәхетемә каршы балык бистәсендә шундый урын бар иде, минем урын инде журналистны көтеп торалар иде. Алар каршы килмәделәр һәм мин бик шатланып үземнең туган төбәгемә кайттым. Һәм бер кайчан да үкенмәйчек, һәм үкенмим дә бүгенгә кадәр. Чөнки мин бәхетемне дә, язмышымны да, матур хезмәт юлымны да, иҗатымны да үземнең туган ягымда, туган төбәгемдә, туган нигеземдә таптым. Аннан да бәхетле. Бәхет юктыр инде. Һәм бик бәхетле саныйм үзем. Инде кайларда гына булсагыз да, шул үзеңнең туган якларын сагынып кайту, үзеңнең бәрәңге бакчаларының исе, әрем исләре, ул яшәргә көч һәм иҗат итәргә ниндидер яңадан яңа уңышларына алып килә торгандыр. Минем күпчелек шигырьләрем, күпчелек җырларым дип әйтсәм дә курыкмыйча әйтә алам, туган якка, язмышларга, туган төбәккә багышланганнар. Бу очракларда менә шәһәрдә мин аларны кимсетеп әйтмим. Шәһәрдә бар шагыйрьләр, язучылар. Мин күбрәк бәхетле. Ни өчен? Мин иртә белән чыгам, Сандугачның җырлаганын үз тавышын ишетеп, үзен күреп торам. Бака туе уза икән күллекләрдә минем безнең ярдында гына бака күле. Мин бака туен үзем күзәтәм. Һәрбер пөҗәк, һәрбер хәрәкәтләнә торган минем дуслар алар. Мин аларны үзем беләм, үзем күрәм. Шуңа күрә миңа җиңелрәк авыл темасын яктырту, авылның яшәешен күзәтеп язу. Ул миңа зур өстенлек бирә дип уйлыйм мин. Бу теманы киңрәк ачарга, яктырак, якыннанрак белгән кеше бит инде ул. Тутып карыйсың үзең бөтен нәрсәне. Булынында ширкегә дә эшләтәсең, балкыртына да чактырасың, Сандугач җырында тыңлап аласың, шул вакытта төп кыда булып, бака туена да барып киләсең генә шундый. Шуңа күрә. Бу дөньяда һәр кешенең үз маягы була диләр. Маяк булгач, мин иң беренче әле кешеләрне күз алдына китерәм. Әнинең дип әйтим, әбинең шуңа басым ясап әйтәм мин. Алар һәр вакытта да өйдә дә шигъри телдә сөйләштеләр. Менә гаҗәп ул бер караганда өйдә шигъри телдә. Хәтта университетта укыган вакытта миңа әни хат һәр вакытта да яза торган иде хатны шигъри тел белән. Мин шигъри тел белән җавап бирә торган идем. Бу тоже бик сирәк күренеш бит инде. Шуңа күрә минем теге күз алдына килә иде, менә язучылар, шагыйрьләр кичкенәдән үк. Аннан соң Кадир Сыйфатуллин белән эшләү. Үзеңне дә. Ул бит инде шигъриятның атасы дип әйтик, менә күпләр көндәшеп карыйлар бүген дә аның үзе бүген булмаса да, мәрхүм булса да, иҗаты бит яши, яңа ачыла. Менә шундый кешеләр белән эшләү. Аннан соң инде эшли башлагач та үземнең редакциягә кайтып, үземнең хезмәт юлын башлаганда да шундый көчле журналистлар туры килде миңа. Аннан соң менә шул маяк дип әйтерлек инде бергә торганда, менә бәхеттән, язмыштан килә торгандыр инде. Бер белмәгәләк без, Нияз Акмал, Рәүф Гыйззатуллин, Галимҗан Гыйльманов, Нәҗип Нәккаш. Булар бүген көндә республика алдында танылган шәхесләр дип. Менә һәр кешенең тормышы үзгә дибез бит инде. Сезнең үзегезнең тормышыгызның нинди дә булса формуласы бармы? Менә бу әйберне соңрак дөрес Шәүкәт Аби Галиев белән дуслашып киттек дә без. Шул Шәүкәт Аби Галиевның бик күп киңәшләрен тәдрим. Энем һәр аеңы гына түгел, җылыңны гына түгел, хәтта һәр көнеңне, һәр вакытта да максат куеп, теркәп, ниндидер план белән төзергә кирәк дип әйтә иде. Кояшны күрдең, кояш чыкканын күрдең. Инде ул байыганчы син нәрсәдер эшләп калырга, өлгөргә тиеш тормышта. Тормыш бик кыска ул дип әйтә торган иде. Шуңа күрә менә үзем дә иртә белән Аллага шөкер дип бер уянасың бит инде. Аллага шөкер дип бер уянуга и максатларыңны куеп. Бар бер көнлек максатлар, бар җыллык максатлар, бар гомер азагына кадәр шуны эшли алсам ие дигән максатта бар бит әле ул. Сезнең шигъриятыгыз, иҗатыгыз белән танышканда, кеше кадере дигән
бик тә мәгънәви һәм тирән эчтәлектәге бер шигырьгә юлыктым мин. Һәм минем күңелемә бик тә хуш килде. Чынлап та, хәзерге вакытта кеше кадере ничек бәяләнә икән? Мен һәр вакытта да менә кешелеклек, әни тәрбияләгән сыйфат инде бу кешелеклек. Һәр вакытта да менә теге элгәле ул теге патриотический сүзләр Лилин бабай әйткәнчә генә теге кичкенәләрне кимсетмә, олыларга ярдәм күрсәт, хөрмәт. Менә канга сеңеп калган ул. Мен үзем шул чорда үскән бит инде. Ягъни инде менә мөмкин кадәр булса ярдәм ит кешегә дигән әйбер менә теге үзенә язылмаган тормышка ул шикелле әйберләр. Шуңа күрә иң беренче кешелеклек сыйфаты менә минем үземнең күз алдымда кеше булу, кеше булып калу. Ниткәндә уйлаганда, төптән уйлаганда инде. Инде заман бит кырыс. Төрле кешеләрне күрәсең дә, күңел рәнҗегән вакытлар бар, кыйрсыталар. Кай вакытта теге сату дигән әйбер, аннары кара ягу кешегә, алар да бар бит. Ну яман күренешләр. Ну аларның булмасын дип телисең инде аны. Бар бик яхшы күңелле. Шундай үрнәк булырлык кешеләр тормышта. Әзгенә мөмкинлеге булса, ул үзенең соңгысын бүлеп бирә. Тормышны авырлыкты менә әлеге дә баягы аңа да кайтып килә торгандыр. Кеше яшь чагында, әгәр дә үзенең яшәешендә авырлык күрә икән, ул авырлык күргән кешегә һәр вакытта да ярдәм кылу. Әйтәләр бит менә кеше, халык кай вакытта берләшә? Кайгы килгәндә һәм шатлык бүлешкәндә. Шуңа күрә безнең заманы кырыс булса да, безнең арада әдәпле, итәгатьле, зәвыклы кешеләр бик күп әле. Тормыш көрәш диләр. Кем көчлерәк шул җиңә. Тормышта менә шушындый авырлыклар белән очрашырга һәм инде көрәшергә туры килгән чаклар булдымы? Әгәр дә кеше үзенең яшәешендә көрәшмәсә, ул үз урында таптана торган һәм буш кеше дип саныйм мин аны. Әмма көрәшүнең дә төрле формалары бар. Көрәшә берәү чын мәгънәсендә, мәсәлән, физик көрәшү бар, шулай бит. Просто көчле ул. Берәү бар рухи көчле. Менә мин үзем сайлап алган бер көрәшнең формасы дип әйтәм. Мин булар белән килешәм. Көчле дә булырга кирәк, рухи да көчле булырга кирәк. Әмма ләкин көрәшкәндә менә шуны игътибар иткәнгез бармы икән? Яхшылык белән җиңеп була. Адәм баласы туган чакта аның маңгаена язмышы язылган диләр. Һәрбер кеше инде үзенең язмышыннан шундый матур мизгелләр көтә. Шушы язмыш галәҗәнепләре сезгә нинди матурлыклар бүләк итә алды? Мин менә бу язмыш дигәнгә кичкенәдән үк рәхмәтлемен язмышка. Бәләкәйдән үк мәктәп елларында лидерлык итте ул мине. Октябрь вакытында ул вакытта бит инде дружина советы председателе, аннан соң комсомол, инде секретарь дигән әйбер бар иде. Аннан соң алып килде университетта дәрәҗәле ниләр урыннар бирделәр миңа дигән исәм дә, менә авылда гына килгән малай булсам да, менә шулай гел язмыш үсентеләп үстереп барды. Монысы беренчедән. Икенчедән, аннары юлымда минем язмышымда гел яхшы кешеләр туры килде. Әйтәләр, менә кешенең кемнеген беләсең килсә, аның дустына, аның үзенә белән яшәп атлап барган кешесенә кара дип, шуңан бәяләмә ал дип әйтәләр. Менә язмышка рәхмәтлемен, миңа гел шундый кешеләр туры килде. Димәк, сез тормышыгыздан, язмышыгыздан канәгать? Мин моны 1000 мәртәбә кабатларга мөмкин бу сүзне бик канәгатьмен. Сезнең белән дус булыр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Гадел кешеләрне яратам. Һәм һәр вакытта да ярдәмгә, киңәше белән һәм тәнкыйтьли белгән кешеләрне яратам. Кешене күзеңә карап, бүгенге көндә гомумән дә юк ул кешенең күзенә. Без кешенең үз янында мактарга яратабыз һәр вакытта да. Читтә аны яманлыйбыз, аны тәнкыйтьлибез. Бүгенге көндә маңгайга, күзгә карап, тәнкыйть сүз әйтә белгән кешеләр бик сирәк. Язмышымны язлы иттең, күзләремне нурландырдың, миңа җылы, миңа рәхәт, кулда булса синең кулларың диелгән. Әлбәттә, менә шушы матур сүзләрне әйтер кешең булса, һәм әлбәттә сиңа колагыңа менә шушы сүзләрне әйтә алырлык сөйгән ярларың булу, бу әлбәттә зур бәхеттер. Әлбәттә, ул сөйгән ярлар бүгенге көндә ул безнең тормыш иптәшләребезгә үрелгәннәр. Һәм алар безнең балаларыбызның әниләре, әтиләре. Әйдәгез әле алар хакында да, үзебезнең шушы гаиләбез хакында да сөйләшеп китик әле. Нинди гаиләдә, нинди гаиләнең хуҗасысыз? Дөресен әйткәндә, мәхәббәтсез гаилә инде ул сансыз гаилә, ансыз булмый да ул. Әгәр дә үз барыңа, үз канатыңны, шанычлы канатыңны табып яшисең икән, анда зур бәхет юктыр. Бу яктан мин үземне бәхетле саныйм. Инде 30 ел бергә иң турып сине аңлаучы, безнең бит инде иҗат кешесе булай да хислерәк кеше ул әзрәк. Аны
түрлі шаклар була. Менә шуның моментын тотып, сені назлаучы, сенің хәлеңә керүче. Ул минем дөресен әйткәндә үземнең иптәшем дип уйлыйм, Сания дип уйлыйм. Аннан соң нинди генә булмасын, тормышта балалар бәхете. Алар бик кирәк инде. Ул кеше үзенең ыруын, нәселен, шәҗәрәсен дәвам итәргә тиеш. Бу яктан минем кызым, улым бүгенге көндә икесе дә үз гаиләләре белән, инде оныгым бар. Демәк, буыннар дәвам итә дигән сүз. Иң тәүге шигырь җыентыгыз белән танышып торып китегез әле. Ул ничәнче елны булды, ничек әзерләндегез һәм әлбәттә нинди шигырьләрегезне тупларга тырыштыгыз анда? Менә тагы да алданрак башлыйк әле сезнең фикерне куәтләп, бала чактан дип әйттем, мәктәп елларына кадәр мин шигырь яза идем инде. Монсы да әни сәбәпче, әни өйрәткән, әни ритмнарны әни өйрәтте миңа беренче, һәм язган шигырьләремне әниләрдән, әбидән качып, Кыш бабай яңа ел көндә Кыш бабайга менеп мәктәптә укып конфет апча идем мин. Шигырьләрне укып. Аннан соң инде яшьлинче газетасы, аннан соң район газетасы. Минем бәхетемә Кадир абый туры килде. Кадир Сибгатуллин. Минем шигырьләрне анализлап, иң беренче хатларын, җавап хатларын язган кеше Кадир абый һәм канат куйган кеше Кадир абый. Шул вакытлардан инде шигырьләр языла башлады, басыла башлады. Әмма ләкин мин бик күрсәтмәдем шигырьләрне. Бер чакны шушы үземнең бер бүлмәдә торган мәрхүм Фәиз Зөлкарнәй белән Ләйз Зөлкарнәй безгә кунакка кайттылар. Кунакка кайтканда ничектер булар юлыктылар минем шигырьләргә. Шигырьләргә юлыктылар да бер шуның кадәр ничә йөзләп табакта инде биттә шигырьләрем тора иде. Шуларны укып карадылар да, Вазыйх, син китап чыгар, беренче китап диделәр. Менә аларның авторлык редакторлары да шушы Тормыш арбасы дип атала ул. Алар редакторлыгында, алар мөхәррирлегендә чыккан, алар эшкәртүендә чыккан китап һәм үз арбаңда үз җырың дип киреш сүзендә язган кеше, менә Ләйз Зөлкарнәй, Фәйзнең менесе инде. Менә шушыннан бузгалып киткән иҗат бу. Әгәр дә алар юлында очрамаган булсалар, минем әйберләр үземдә сакланган булырлар иде. Дөрес, иҗатымны дәвам иткән булыр идем, әмма ләкин китап булып чыкмаслар иде. Инде шуннан соң 10 китап булып дәвам иттеләр инде алар. Тормыш арбасы, тормыш Урмыш, тормыш кормыш, яшерен сөю күз тимәсен күзләреңә, яфрак күләгәсе, язлар көтә күңел, һәм балалар китабы да язырга туры килде. Ике балалар китабы. Минем бүген балаларым да шунда үсте, тәгәрәп, һәм онук нәкъ шулай ук йокыга китә, шушы патша кырмысканы тотып. Яшь кешегә шул кадәр тирән мәгънәле шигырьләр язу һәм әлбәттә аның китапка да тормыш арбасы дип исем куюыгыз сезнең тормышка чынлап та җитди каравыгыз хакында сүз алып барадыр. Очраклы түгел, мин 3 яшымда әни арба тарткан безнең. Уфаллар арбасы дип атала бит инде ул. Шуңа күрә ул мине 3 яшында утыртып бара торган булган иптәш өчен генә. Һәм инде әзрәк үсә төшкәч, мин үзем Уфаллар арбасы тарттым. Әлек бит инде лыкырдан, кукуруз араларыннан, чигендер араларыннан үлән җыю бар иде. Шуңа Уфаллар арбасын тарттым һәм беләм Уфаллар арбасының нәрсә икәнен. Ә инде бу тормыш арбасы символик дип әйтик, без аны кабул итик, шулай итеп, тормышны бит кечкенәдән авырлыктан тарта башлыйсың. Аннан соң синең йөкләр үзгәрә бара, үскән саен икенче йөкләр салына. Хәзер дә шулай инде. Менә хәзер дә бит тормыш арбасын тартып барабыз дип, мосы фәлсәфиерәк фикер дип әйтим, әмма ләкин безнең йөкләр генә башка. Җыр иленә кирип китүегездә очраклы түгелдер бәлки. Әйдәгез, ул хакта да бераз гына. Бәлки очраклы дип әйтсәң дә дөрескә туры килә торгандыр. Габделфәт Сафин белән язмыш безне бер очраштырды да, бер текст сорады ул Габделфәт. Шушы текстны сорады да, мин язып бирдем текстны. Һәм беренче җырым шуннан китте Габделфәттән. Габделфәтнең бу җыр ошады. Аннан соң инде популяр җырларыбыз соңгы коңгырау 65 куплет язып биреп шуннан туган җыр инде ул. Сине югалтудан, мен сине бирмәмен ятларга, бик күп кызым туе. Менә шулай итеп кирип киткән. Хәзер инде җырламаган җырчы юктыр җырларны. Бүген көндәге 300гә якын җыр җыри инде ул. Телевидение, радиоларда җырчылар бик күп. Бик күп башкаралар. Аннары соң менә сез ир-егет булуыгызга карамастан, менә шушы гүлләр үстерүегез белән дә шаккатырасыз бит әле безне. Менә шушы гүлләр яратуыгыз, яшеллеккә мөкиппән булуыгыз да әниегездәндер дип беләм. Аннан өстәп, сезнең инде яраткан шигырьләрегез дә бар. Гүлләрдән кала инде мин теге тиле әйтәләр, конечно, дөресен әйткәндә тиле ташчыя диләр. Мин Пермь өлкәсенә барып, бездә эшләгән, Пермьдә бердән-бер дөньяда
шахта, хромит чыгара торган шахта ул. Шул абзый кайтты якташ безнең. Пенсиягә чыгып. Шуннан без дуслашып киттек тә, мине әйдәп барам, кайда эшләгәнен күрсәтергә диде. Мин иремәдем. Минем хыялым бар иде. Берсе диңгезгә керү, икенчесе шахтага төшү, өченчесе бер гармунда үзем теләгән көй сузу. Менә шуларны әкрен-әкрен тормышка ашыра башладым мин. Пермгә барып, шушы 600 метр аска төшеп, 6 горизонт инде ул. Шуннан изумрудлар алып кайттым мин. Чын изумруд, зөбәрҗәт ташлар дип әйтик бит инде, шуларны алып кайтып, шуннан башлаган идем. Хәзер инде ташлар җыям. Төрле кыйммәтле ташлар һәм бүләк итәргә яратам ташларны. Гамле әңгәмәгез өчен шиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Мен дә чын ихластан шул ук сүзләрне сезгә кайтарып әйтәм. Бик зур рәхмәтлемен. Монда чакырганыгызга һәм шулай итеп ихластан, ачыктан-ачык сөйләшү алып барганга. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән еллар тапшыру вакытына якынлашты. Безнең яраткан шагыйребез Кадир Сибгатуллинның язып калдырган шигъри юллары белән бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйсы килә. Дөнья матур итеп яшибез. Үзебезнең шәһәребездә матур итеп яшәргә язсын. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз.